Хайырлы иртә. Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Казанда кызыл автобусларны нигә иминиятләштермиләр, җәмәгать транспорт эшендә проблемалар тумасмы? Заманча мәктәпләргә киң юл, адымнар күп телле белем бирү комплексларын төзү проекты кылачын киңәйтә. Жылы той сезоны башланды. Казанда инспекторлар газ җиһазларын тикшерү рейдына чыкты. Үшінші ел білім һәм татулық юлында. Казан Кремлендә Минтимер Шәймиев адымнар күп телле белем бирү комплексларын төзүдә катнашучылар белән очрашты. Алар дәүләт киңәшчесенең рәхмәт хатларына һәм дәрәҗәле бүләкләргә лаек булды. Очрашуда проектны гамәлгә ашыруның торышын да бәяләделәр. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. Еще уникаль проект Минтимер Шәймиев инициативасы Россия һәм Татарстан президентлары ярдәме белән 2019 елда башланды. Ә бер ел элек Алабуга һәм Казанда беренче 2 комплекс ачылды. Башкаланың адымнар күп телле комплексы директоры Айдар Шәмсетдинов әлеге проектның зур киләчәге бар дип саный. Барлыкка килгән яхшы мәктәп, ул әлбәттә аның йогынтысы хәзер генә түгел, киләчәк буыннарга да мөгаен бик көчле булачак дип уйлыйм, чөнки һәр вакытта милләтнең киләчәге, аның гомумән алганда киләчәктәге иминлеге бары тик менә балачактан башлана. Һәм инде безнең беренче президентыбызның зирәклеге ярдәме белән менә шушы хыялларыбызны без укытучылар хыялларын, балаларның хыялларын хәзерге вакытта тормышка ашырабыз. Шушы залга җыеп, бөтен параллельный комплекска үзенең көчен, үзенең сәләтен, үзенең бөтен игътибарын биргән кешеләрне җыеп, уку елы башында аларга чын күңелле рәхмәт әйтүегез өчен сезгә, үзегезгә бик зур рәхмәт. Чөнки бу бик зур эш, һәм без аның башлангычында, хәзергесендә, киләчәгендә күз алдына тотып, алга таба матур итеп эшләргә сүз бирәбез, һәм шулай булачак та ул. Быел белем көнендә Актанышта һәм Чаллыда 2 комплекс үз ишекләрен ачты. Ә Түбән Камада һәм Әлмәттә 5-6 мәктәпләргә нигез салынды. Яңа мәктәпнең асылы исеменә үк салынган. Адымнар балаларны белемгә һәм татулыкка илтүче максатчан юнәлешне күздә тота. Хәзер яшүсмерләргә рус, татар һәм инглиз телләрендә сыйфатлы белем алу мөмкинлеге бирү бик мөһим. Проектны ЮНЕСКО эшләре буенча Россия комиссиясының җаваплы секретаре Григорий Орджоникидзе да бәяләде. И России, и зарубежья для обмена опытом в области изучения всемирного наследия. Яңарыш фондының попечительләр советы рәисе төзүчеләргә, мәгариф идарәсенә, муниципалитет башлыкларына сыйфатлы эшләре өчен рәхмәт белдерде. Минтимер Шәймиев билгеләп үткәнчә, бу дөнья дәрәҗәсендәге проект. Монда да без беренче. Очень большая работа предстоит перед, как говорится, министерством, я имею в виду по вертикали, по стране. Всем тем, кто и академическим институтом, который занимается образованием. Задач, более острые задачи и, как говорится, что должен занимать наши умы, трудно сегодня представить. Безнең мәктәпләрдә балаларга белем һәм тәрбия өчен барлык шартлар да бар. Уеннар да, спорт та, телләр дә. Балалар моннан әлбәттә файдаланыр дип искәртте беренче президент һәм үз оныгы мисалында үрнәк китерде. Мен дә бер буны әйтә, мине Гранд Бабай дип атый хәзер. Менә алар белән сөйләшү җиңел түгел. Миңа Гранд Бабай ди. Тикшереп карадым, чынлап шулай. Не просто Бабай, а Гранд Бабай. Адымнар проектын гамәлгә ашыру тармак министрлыклары, предприятиеләре, мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең уртак эш нәтиҗәсе. Архитекторлар, төзүчеләр, иганәчеләр, җитәкчеләр рәхмәт хатларына лаек булды. Масса күләм медиа өлкәсен аерым билгеләп үттеләр. Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев, журналистлар берлеге рәисе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе җитәкчесе Илшат Аминов, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Тәүфыйк Сагыйтовка рәхмәт хаты тапшырылды. Ә фондның башкарма директоры, дәүләт советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медаленә лаек булды. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
24-27 сентябрь көннәрендә Мәскәүдә Экспо-центр үзәк күргәзмә комплексында халыкара китап ярминкәсе була. Әлеге әдәби чарада Татарстан китап нәшрияты да катнаша. Ярминкәдә Россиянең төрле төбәкләреннән 250-гә якын нәшрият катнаша. Быел басылган яңа китаплар, бестселлерлар, матур әдәбият, нон-фикшн, балалар әдәбияты, уку әсбаплары, комикслар һәм музей басмаларын табып була. 4 көн эчендә ярминкәдә 10 мәйданчыкта 300-дән артык чара, популяр авторлар белән очрашулар, китаплар тәкъдим итү, ачык дискуссияләр, осталык дәресләре оештырыла. Татарстан китап нәшрияты күп кенә китаплар тәкъдим итәргә җыена. Биредә шулай ук ел китабы конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы була. Тапшыруны дәвам итәбез. Республика җәмәгатьчелеге авыр югалту кичерде. Татарстан министрлар кабинеты каршындагы Бош архив идарәсенең элеккеге җитәкчесе Данил Исмәгыйль улы Ибраһимов вафат булды. Татарстан җитәкчелеге Данил Ибраһимов үлеме белән бәйле кайгы уртаклашу белдерде. Данил Ибраһимов республика архив законнарын камилләштерүгә, архивларның матди базасын яхшыртуга, аларны заманча җиһазлар белән тәэмин итүгә зур өлеш кертте. Аңа кадәр телевидение һәм радио тапшырулар буенча ТССР дәүләт комитеты дикторы булып эшли. Татарстан телевидениесендә тапшыруларны әзерләү бүлеге белән җитәкчелек итә. Ибраһимов Данил Исмәгыйль улы турындагы якты истәлек безнең йөрәкләрдә мәңгегә сакланыр диелә кайгынамәдә. Татарстан телерадио компаниясе исеменнән дә туганнарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Казанда җәмәгать транспортында автобуслар саны 100-гә кадәр кимергә мөмкин. Кызыл автобуслар аварияләргә еш очрау сәбәпле иминиятләр аларга полислар бирүдән баш тарта. Тик автобуслар ОСАГО полисларыннан башка маршрутка чыга алмый. Проблеманы хәбәрчебез дә өйрәнде. Кайчагында тукталышта көтү минутлары озакка сузыла. Минут даже до 40 можно ожидать. Тәүлекнең караңгы вакытында үз маршрутын көтү үзе бер проблема. Автобуслар сирәк йөри, пассажирлар белән тулып килә. Если пропустил открыто, где-то минут 15-20. А когда холодно, это очень проблема. Шәһәр халкының да автобус йөртүчеләрнең дә зуррак проблемалары башланырга мөмкин. Автотранспорт предприятиесе линиядә эшләүче 100 автобусны иминиятләштерә алмый. Иминият компанияләре пассажирлар йөртүчеләргә ОСАГО полисын яңадан рәсмиләштерүдән баш тарта. Мы обращаемся, решений нету, ждать времени тоже, как говорится. Без мөрәҗәгать иттек, җаваплар юк. Көтәргә вакыт аз. Башка иминият компаниясенә бардык, анда да җавап булмады. 12 иминият компаниясенә мөрәҗәгать иттек инде. Закон буенча иминиятләр баш тартырга тиеш түгел. Казан предприятиеләренә ачык җавап бирмиләр. Россия автоиминиятләре берлегенә мөрәҗәгать иткәннәр. Иминиятләр асылда ОСАГО килешүен төзүдән баш тартмаган. Алар игълан ителгән бәяләр белән килешмичә конкурста катнашмаганнар. Бөтен проблема да шунда. Иминиятләштерү бәяләре түбән, кайчагында күп акчалар түләргә туры килә. Казан автобуслары юл транспорт хәрәкәтләре статистикасында гел очрап тора. Күп очракта аварияләр алар гаебе белән була. Чыгымнарны да иминиятләр каплый. Мондый хезмәттәшлекне алар отышсыз дип саный. Шәһәр автотранспорт предприятиесендә хәзер 800 автобус бар. Көн сайын алар линиягә иртәнге 6 яртыдан чыга. 100 автобусның иминиятләштерелмәүе дә транспорт проблемасын китереп чыгарырга мөмкин. Әлеге проблемага тарифларны җайга салучы үзәк банк та кушылды. Без хәлне тикшерәбез. Иминиятләштерү компанияләре ОСАГО шартнамәсен төзүдән баш тартырга хокуклы түгел. Россия банкына конкрет иминият компанияләреннән баш тартуның конкрет очраклары белән мөрәҗәгать итәргә чакырабыз. Җаваплы структуралар үзара мөнәсәбәтләрне ачыклаган арада Казанның меңләгән пассажиры авыр хәлдә калырга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары. Бу атнада Татарстанда сизелерлек суыту көтелә. Гадәттә җылыту сезоны башлангач, сөрем газы белән агулану очраклары була. Узган елда шәхси йортларында газ белән агуланып үлүчеләр теркәлде. Фаҗигаләрдән саклану өчен газ мичләренең җылыту җиһазларының төзек булуы шарт. Казанда газ хезмәте чираттагы тикшерүләрне үткәрде. Кагыйдәләр ничек үтәлә? Бу хакта киләсе сюжетта. Башкалабызның менә бу газ казаны Восход урамындагы әлеге фатир хуҗалары өчен күп еллар инде куркыныч тудыра. Тыштан барысы да төзек кебек. Газ хезмәте инспекторлары җиһазларның кагыйдәләр буенча урнаштырылмавын ачыклады. В вашей квартире, к сожалению, мы обнаружили нарушение. Ваша колонка находится закрыта шкафчиками.
Әлеге фатирны вакытлыча газ белән тәэмин итү туктатылды. Җитешсезлекләрне бетерергә кушылды. Югыйса йортта яшәүчеләрнең газ белән агулану куркынычы зур. Ул авыр нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Моның белән йорт хуҗасы да килеште. Я считаю, что это в первую очередь наша безопасность. Газ агуны туктатып тору безнең иминлек өчен кирәк. Шәһәр газ хезмәткәрләре әйткәннең барысында тиешенчә тиз арада эшләрбез. Инспекторлар газ плитәләре, духовкалар, җылыту казаннары һәм су җылыту приборлары эшенә аерым игътибар бирә. Алар сүрем газы чыганаклары булып тора. Ел сайын алар техник тикшерү узарга тиеш. Газ җиһазларын, мичләрне тикшерү ел сайын мәҗбүри. Абонентларга газ хезмәтләре вәкилләренә йортларга үтеп керү мөмкинлеген бирергә кирәк. Әмма планлы тикшерү генә аз. Йорт хуҗалары техник түзеклекне үзләре контрольдә тотарга, газ җиһазларын дөрес кулланырга тиеш. Монысы мөһим. Тәрәзә җилләткечләрен ачып, бүлмәләрне тиешенчә җилләтеп алырга кирәк. Быелгы җылыту сезоны башлангач, бәхеткә агылану очраклары теркәлмәгән. Һәркемнең газ җиһазлары белән бик сак эш итүе сорала. Ләлә Зайнуллина, Ангелина Морозова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Быел Татарстанда демография ил күләм проектының мәшгульлеккә ярдәм итү федераль проекты буенча айрым категория гражданнарны укыту оештырыла. Эш эзләүче 50 яшьтән өлкәнрәкләр һәм пенсия алды яшендәге кешеләр, 3 яшькә кадәрге баланы карау буенча ялда булган хатын-кызлар, мәктәпкәчә яшьтәге балалары булган эшләмәүче хатын-кызлар ярдәмгә өмет итә ала. Уку процессында дистанцион һәм электрон технологияләр кулланылырга мөмкин. Бу белем бирү программасына бәйле. Әлегә Татарстан буенча барлыгы 6000-гә якын гариза бирелгән. 2100-дән артык кеше укуга киришкән. Шупшар ташу машиналары парады, плогинг, йөгерү һәм экологик лекцияләр. Чаллыда Чиста ил бөтен Россия автойөреше узды. Яшь автошәһәрләргә табигатьне саклауның мөһимлеге турында искәрттеләр. Шулай ук урманны уен формасында чистарттылар. Тулырак мәгълүматны сюжетта карагыз. Автойөгереш Мәскәү өлкәсендә 6 сентябрьдә экология илкүләм проектына ярдәм йөзеннән старт алды. Чүп ташучы машиналар колоннасының бурычы 3000 километрга якын юл үтү. Алар Россиянең 11 субъекты аша уза. Һәр шәһәрдә оештыручылар ачык һавада конкурслар үткәрәләр. Шулай ук интерактив мәйданчыклар, мәсәлән, аэрохоккей зонасына урнаштыралар. Һәр шәһәрдә күп төрле чаралар оештырыла. Техника күргәзмәсе, экоспорт, экохоккей, баскетбол, барлык мәктәпләрдә дәресләр үтә. Без бик күп әдәбият алып килдек, студентларга да күрсәттек. Башка кызыклы чаралар да күп. Без экология илкүләм проектын пропагандалыйбыз. Моны илдәге иң мөһим проект дип саныйбыз. Автоузышка шәхси компаниялар да кушылды. Шуларның берсе шинар эшкәртү белән шөгыльләнә. Соңыннан алынган материаллар төзелеш һәм ремонт эшләрендә кулланыла. Мы занимаемся утилизацией шин, то есть мы собираем шины в основном по большей части России. Занимаемся их утилизацией, переработкой. Biz шыннарны утиләштерү белән шөгыльләнәбез. Ягъни без шыннар җыябыз. Нигездә Россиянең күпчелек өлешендә аларны утиләштерү, эшкәртү белән шөгыльләнәбез. Без Россиянең төп заводларының берсе. Тантаналы эштән соң яшүсмерләргә пинг йөгерү буенча ярышлар оештырылды. Алар алдында билгеләнгән вакыт эчендә мөмкин кадәр күбрәк чүп-чар җыю бурычы торды. Чаллыдан соң чүп ташучы машиналар һәм интерактив мәйданчыклар Удмуртияның Камбарк шәһәренә юл тота. Автойөгерешнең соңгы урыны Екатеринбург булачак. Анда оештыручылар 29 сентябрьдә барып җитәргә планлаштыра. Айзилә Батырханова, Руслан Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Бүген Казанда бөтен дөнья татарларының милләт җыены ачыла. Аны бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты оештырды. Урманчыларның көзге мәшәкатьләре Мамадыш урман хуҗалыгыннан репортаж. Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Татарстан урманчылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен гадәттәгечә эш урыннарында билгеләп үтте. Эшләренең кызган чагы хәзер урманнарны чистарту, яшь агачлар утырту өчен иң кулай вакыт. Җирләрне саклау, табигый территорияләрне яңадан торгызу, җентекләп тикшерү, урманнарда тәртипне күзәтү дә инспекторлар вазифаларына туры килә. Мамадыш урманчылыгыннан безнең репортаж.
Мамадыштан Ирак түгелгенә урнашкан тырлау аланын күпләрнең күргәне юктыр әле. Берничә дистә еллар инде шунда керәшеннәрнең Петров бәйрәме уза. Бу территория Мамадыш урманчылыгының бер өлеше. Аны инспекторлар барлык таләпләргә туры китереп саклый. Узган ел Биек Җиңүнең 70 һәм ТСРның 100 еллыгына 7050 тылы агач утыртып парк ясаганнар. Җирле халык та яшь үсентеләрне тиешле тәртиптә карап тота. 75 еллык посадкага булды безнең акция буенча инде утыртулар. Менә монда жюри авылы тирәсендә утыртылды. 100дән артыктыр дип беләм менә монда агачлар булар уже полностью теге не белә алынды. Кес белән бергә алынып утыртылды. Алар бәләкәйдән утыртылмады. Олы агачлар белән утыртылдылар алар уже. Шунда ук төзекләндерелгән шишмә дә бар. Мамадыш урманчылары питомниклыда күз карасыдай кадерләп саклый. Безнең Мамадыш урманчылыгына 47704 гектар җир керә. Без шуның өстендә утыртабыз, агачларны үстерәбез, аларны һәм сатып аларга тапшырабыз. Безнең вазифабызга шул керә. Бүгенге көндә эшләгән эшләребез җитәрлек дип әйтер идем. Аңа 4 участковый лесництво керә. Һәрберсендә 2 гектар питомник бар. Аларда лесообразующий агачлар тортабыз һәм озеленениега шәһәрләргә бара торган үсентеләр үстерәбез. Питомник 10 гектарда урнашкан. Анда безнең урта полосага караган гадәти яфраклы һәм олысы агачлар гына үстерелмәй. Урманчылар, селекционерлар белән безнең шартларга яраклы яңа төр үсентеләрне чыгарып, һәр вакыт эксперимент ясый. Урманчылар Әхәт Хәсәновны үз тармакларының легендасы дип йөртә. Бөтен гомерен урманчылыкка багышлаган, үз эшен ярата яхшы белә, яшеллекне арттыру, булганнарны саклау өчен тырыша. Урманнарны янгыннардан саклау чараларын да вакытында үткәрәләр. Быел 47 мең гектарда үсентеләрне янгыннардан саклап калганнар. Бу янгын сөндерүчеләрнең янгын урынга контроль чыгуы. Бәхеткә эшен янгынны сөндерү түгел, күнегүләр уздыру гына. Дәүләт ярдәменнән һәр даим файдаланып яшиләр. Безнең урманчылар югары квалификацияле белгечләр, барысы да хөрмәткә лаек. Нәкъ менә шундый үз эшләренең осталары булу, җаваплылык тоеп, барлык вазифаларны җиргә җиткереп үтә нәтиҗәсендә республиканың экологик иминлегенә ирешеп була. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Театр сәнгатын үз идеүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр. Шәрык клубы татар театры тарихының интерактив мультимедиа комплексы ачылды. Ул борынгы Әбдүл Кәрим Апанаев йортында урнашкан. Мәгълүм булганча, әлеге бина 1911 елның ноябреннән башлап беренче профессиональ сәйяр труппасына бирелә. 110 елдан соң яңартып ачылган заманча музейдан хәбәрчеләребез язмасы. Сәйяр труппасы нәкъ менә шушында уйнаган. Тиздән тамашачылар өчен биредә кабат спектакльләр күрсәтәбез дип ышандырды Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Чөнки минем уйлавымча, безнең театрның гына түгел, гомумән театрның вазифасы яңа авторларны ачу, бигрәк тә татар авторларын, яңа исемнәр ачу. Интерактив мультимедиа комплексы Шәрык клубы театры тарихын чагылдыра. Ул соңгы елларда барлыкка килгән яңа технологик алымнарны кулланып ясалган. Һәр кем өчен кызыклы. Әйтик, шушы интерактив экранда үзеңне 21 гасыр башындагы кебек киендереп карый аласың. Тарихи фотосурәтең истәлеккә дә кала. Ә балалар өчен уен форматы киләнгән. Кесә телефонына кушымталар йөкләп тә әлеге комплексны күреп була. Монда бүтінсі интерактив, яғни ол программада языла, программа белән қойыла. Һәм киләчәктә, әлбәттә, мин аны күз алдында тотып, без аны күз алдында тотып, эшләдек шуның өчен. Ниндидер татар театры килә икән, ниндидер татар театрының юбилейы икән, без киләчәктә аларга бирәбез параметрлар, нинди электрон чыганакларда безгә кирәк бу информация, һәм аны ул информацияны бу экспозицияларга тутырабыз. Экскурсияләр көн сайын көндезге 1-дән кичке 8-гә кадәр Татарстан урамы 8-нче йорт адресы буенча үткәрелә. Димәк, вакыты кичке спектакльгә барырга да уңайлы. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Бүгін Казанда Бүтін дөнья татарларының милләт жиыны ачыла. Аны Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты оештырды. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры жиынны уздыру мәсьәләләренә багышланды. Конгрессның матбугат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи пандемия вакытында жиынны уздыру үзенчәлекләре белән таныштырды. Шулай ук октябрьдә булачак халык санын алуга Татар конгрессының 30 еллыгына әзерлек буенча радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга да җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Гөлназ, хәерле иртә. Пандемия җыенны уздыруга үзгәрешләр кертте, кайлардан күпме кунак килде? Менә бүген милләт җыены башланып китте, делегатлар килә башлады. 500-дән артык делегат килергә тиеш, Алла бирсә, әлбәттә ул Россиянең 60-ка якын төбәгеннән һәм 10-га якын чит илдән милләттәшләребез җыела. Алар инде әгәр дә катнашылмаганнары Zoom аша безнең чарада катнашачаклар, Алла бирсә. Күрә алмаганнары Бүтән дөнья татар конгрессының рәсми сайты аша әлеге милләт җыенын күрә алачаклар. Милләт җыены безнең иртәгә булачак, ә бүген булачак милли шура утырышы. Милләт җыенының үзенчәлекләре нәрсәдә? Милләт җыены ул утырыш 2 сәгатькә якын ул узачак. Әлбәттә анда безнең Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов катнашачак. Һәм инде әлбәттә без милләтебезне кызыксындырган, милләтебезне борчыган сораулар күтәреләчәк. Бүген көндә инде без барыбыз да бер бөтен милләт булып яшәргә тиеш дигән девиз астында идарә итәбез. Кунакларга нинди мәдәни программалар тәкъдим ителә? Менә Алла бирсә, әйтеп киткәнемчә, бүген милли шура утырышы. Аннан соң кичке программа каралган. Кичке программа ул Камал театрында узачак. Анда татарча диктант, җәлил укулары, менә Бүтән дөнья татар конгрессы тарафыннан нинди матур чаралар уздырылды. Шуларны бергә җыеп, шундый матур интеллектуаль тамаша эшләячәкбез. Икенче көнне инде менә иртәгә милләт утырышы, аннан соң килгән делегатлар кайтып китәчәкләр. Шулай ук шуны әйтәсем килә, безнең Россия төбәкләреннән журналистлар да киләчәк. Журналистлар форумы да узачак безнең шушы көннәрдә. Һәм ул бергә милләт җыены кысасында уза. Журналистлар белән эш әле безнең дәвам итәчәк. Без бергәләшеп, Алла бирсә, шимбә көнне Ижевскига барачакбыз. Анда Яңарыш газетасының 30 еллыгы һәм без шул чараларда катнашачакбыз. Октябрьдә узачак халык санын алуга конгресс ничек әзерләнә? Без инде моңа күптән әзерләнәбез, күптән регионнарда йөрибез, аңлатабыз, аңлату эшләре алып барабыз. Инде без әле исәпкә алу башланмаган. Һәм менә шушы милләт җыенны да татар халкына мөрәҗәгатьне без җиткерәчәкбез. Ул инде безнең татар дөньясына таратылган мөрәҗәгатебез. Анда безнең бер генә теләгебез татар булып калырга тиеш, бүлгәләнмәскә тиешбез. Без бер бөтен милләт булып сакланырга тиешбез. Гөлназ, телевизор караучылар җыен турындагы материаллар белән кайда таныша ала? Әле программаларны алдан әйтеп куйсак, ул дөрес булмас. Инде менә шушы иртәгә узачак милләт җыены ул Бүтән дөнья татар конгрессының 30 еллыгын каршы алуга старт дип әйтәсем килә минем. Алла бирсә, менә киләсе елга узган һәрбер чара ул Бүтән дөнья татар конгрессының 30 еллыгын каршы алып дигән девиз астында узар. Татар конгрессының рәсми сайтында һәм Татар информның сайтында, порталында барачак. Инде документлар әлбәттә Бүтән дөнья татар конгрессының сайтында урын алачак. Резолюция, мөрәҗәгатьләр Бүтән дөнья татар конгрессының рәсми сайтында урын алачаклар. Безнең телефоныбыз кабул итү бүлмәбез бар, ул эшле эш сәгатьләре вакытында иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр. Аның телефоны 236 59 16. Инде адресыбыз килегез, без һәрвакыт килгән кешеләрне кабул итәбез, күрешәбез, аралашабыз. Карл Маркс урамы 38/5 йорт. Килегез, без сезне кабул итәргә әзер. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сез Бүтән дөнья татар конгрессының матбугат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.